Прежде всего, нас пригласил Муртаза Владимирович Рахимов, наш президент. Мы откликнулись и 2 месяца подготовились. При подготовке этих мероприятий нам огромную помощь оказала наша районная администрация в лице главы Шагеева Ахата Хазаровича. Есть национальные проекты, есть сельское хозяйство развивается у нас. Все 620 дворов занимаются, держат скот, они выращивают у себя овощи, фрукты, все это есть у нас, но все равно трудоустройством проблемой у нас есть. Есть больница, школа большая, СДК, который сам президент открывал в 2004 году. Все эти организации вместе держимся и работаем вместе, сообща. Со школой очень тесная связь. И не забываем свою историю. При воспитании подрастающего поколения, детей, молодежи, эта история нам очень помогает. Сәйит Баба, санатты информана этник авыл, башкорт авылы, авылы ерлегендә барлыкка килтергән башкорт тарихи мәдәни үзәге. Мәдәни үзәкне шулай аңлайым, ул бер Сәйит Баба өчен һәм Гафури районы өчен төзелгән үзәк түгел, бәлки бөтә Рәсәйдәге башкорт милләтенең мәдәниятен, тарихын, телен, киләчәген ничектер булдыруга рухи яктан, инде хәзер капитализм усырында инде рухи якта тәкъдим итер өчен уның финанс яктары бар. Шул юлларны ничегрәк эзләп, киңрәк фикер йөртеп эшләп булыр икән. Штаб Сәйит Бабала. Халкыбызның менталитетын хаклап калу, халкыбызның рухи тормышын, киләчәген, тарихын, үткән тарихын, бүген һәм киләчәге турында, хәстәрлек турында һүз бара. Күрһәтү, пропагандалау турында. Советтар Союзы булган чакта Сәйит Бабага Йондыз колхозы ысынлап та Йондыз балкыйны, хәзер ул юкка чыгып килә. Халыктарга эш булмагач, яшьләребез эшләп, ул вакытта читкә чыгып китә башладылар. Күптәре шунда читтә нигезләнеп калдылар. Авыл халкы ул вакытта артмай, кәмүгә таба китте. Эш ашырга кирәк. Эшләй торган эш булса, яшьләребез Север яктарына, Пермь өлкәләренә һәм башка якларга чыгып китмәс иде. Ул вакытта балалар ханы ныклап арта башлады. Туу артты, былтыр артты, 6-нчы елда балалар күп тудылар. Балалар бакчасы әллә касан төзелгән, иске, емерле бара. Ошол балалар бакчасы турасында күп уйлар барлар. Район итәкчеләреннән сорашкан һайын шуны искә төшерәбез. Юк һаманда йөк урыннан кузгалмай. Исмахан быел 8-нче ел шуның сметный документацияларын эшләп бетте. 10-нчы елның төзелеш планына индергәндә бик һәйбәт булыр инде. Ничек булыр инде? Кәсепчелек бар ул авылда. Ләкин булар белән генә халыкты эш белән тәэмин итеп булмай шул. Я горжусь Сәйит Бабой. Вечно со мной рядом шагает Сәйит Баба. Когда рядом Сәйит Баба, я верю и горжусь, что я сын этого края. Сәйит Баба авылында туганым белән бик бәхетлемен. Бик горурланам авылым белән. Һәм хөрмәтле безнең ветераныбыз Ульдан Шарипов агайдың һөйләвен мин куәтләп, шул ук вакытта бик борсылып та куям. Чөнки авылда халык әҙәйә бара дигән хәбәрҙәр ишетелә. Димәк, яшьтәр авылдан китә. Бына был аяныслы хәл. Авылда эшһеҙлек. Яшьтәр әллә кайҙарға китеп, вахталар менән эшләп,
гаиләләр таркала кайһы бер урыннарда. Үзләре сирләп торып кала. Бына шул ягы менән без үзебез авыл менән еш бәйләнештәбез. Шул ягы менән бик хәвефле. Газ, бүтән җирдә лә газ үтеп бетте районыбыздан. Иң зур башкорт авылыбыз безнең Сәйит бабага газ һаман да барып җитә алмай. Бына шуларны тормышка ашырырга ярдәм итсеннәр ине һәм булыр дип ышанырга кирәк. Сәскә атыр Сәйит бабабыз нисек булган, шулай үзенең горурлыгын хаклап калыр һәм без бик шатбыз. Бына ошондай ветерандарыбыз авылыбызды хаклап торганга. Рәхмәт. Вопрос в том, что сегодня, значит, работают федеральные и республиканские программы и по газификации, и водофикации села, и там на десятки миллионов работы не то что запланировали, уже в прошлом году, значит, выполнены были. Поэтому эта программа практически решается. Ауылдаштарыма ауылдың нигезен хаклап, уның традицияларын хаклап, тамыр үзмәй, шунда яшәп, эшләп, балалар тәрбияләп, ауылдың бүгенгеһен һәм киләсәген курсалап яшәгән кешеләргә башымды эйеп зур рәхмәт әйтәһем килә. Чөнки авылды улар яшәтә. Тугры йөрәкле кешеләр, уңган кешеләр барда, безнең авылдарыбыз һәрвакыт яшәр һәм башкорт милләте, этносы, шул вакытта әдәбияты, мәдәнияты барыһы ла сескә атыр киләсәктә дип ышанам. Мин әлбиттә авылым алдында бурычларымды аңлайым, әдибә буларак, кулымдан килгәнде эшләйм һымак. Үземнең районда бына 5-6 ел даими Өметле каләм дигән конкурс алып барам. Авылымдың 300 еллыгына арнап Рухым кыйблаһы дигән китап сыгардым. Һәм Йырткызган дигән проза китабымды ла якташтарыма арнаным. Чөнки улар минең йөрәгемдә, минең иҗадымда яшәйдер. Улар минең илһамыма канат бирәләр. Туган еремдән, кешеләрнең якты күңелләреннән, бuna коеннан һау искән кебек мин һут алам, сафлык алып яшәйм. Миңа калһа авыл бәләкәсәймәгән һымак. Чөнки минең һоңгы елларда авылга кайтып нигезләнергә, шунда яй көне иҗат итәргә дигән бер хыялым бар. Берәй йортка күзем төшеп шуны алайым гына дисәм, кемдер Себердәнме яки Өфөнәнме кайталар, шул өйдә ала. Мин өлгермәй калам. Димәк, ниндәйдер шундай бар бит инде хәрәкәт, кешеләр кайталар. Шуннан кайткан һәм ниндәйдер яңа йорттар үсеп чыга, күркәм йорттар, иншалла дип әйтәм инде. Аны мөмкинлек менән файдаланып, үзебезнең президентыбызга рәхмәт әйтәһем килә. Безнең авылдың олы күпере, өйгә күпере дип элек атай торгайнык. Әле лә шулай инде. Кайбер вакыт халык телендә ул Мортаза күпере дип тә әйтеп куялар. Чөнки уның күрһәтмәһе буенча ул күпер тиз үк халынды һәм безнең мәдәният йортыбызда 50 ел буена уйда йөргән, хыял иткән мәдәният йорты тап уның ярдәме менән калкып чыкты бит инде. Безнең администрация башлыгына рәхмәтем зур. Ул эшләй башлаганда ук уның күңелендә, Әхәт Хызырович Шаһиев турында әйтәм, күңелендә мәдәнияткә һәм шигърияткә, йырга урын бар икәнен без тойгайнык. Һәм без яңлышманык. Хуҗалык эшләре, сәясәт, икътисади мәшәкатьләр арасында ул мәдәният турында ла онытмай рәхмәт уга. Яшәһен Сәйит бабабыз. Һәр вакыт мин әйтәм, нишләптер сибайдар Сәйит бабаларын яраталар. Мин Сәйит бабага барам дисәм, уларның миңа эйәреп килгеләре килә. Без дә барабыз сибайга, без Сәйит бабага, без дә барабыз диләр. Без дә алып. Я в своем творчестве все время вспоминаю. Вот, например, я писала про алтын баганалар, про председателей, который 30 лет один работал, другой Камал агай. И тоже 15 лет работала Знабай агай. Они
очень, если сегодня Сайыт-Баба самая большая деревня, значит, это ихний труд. Почему-то у меня любимая тема стала вот про ясновидящих, про целителей, про мулла, әулия, хадрят. Тәр турасында я пишу последние годы. По просьбе родственников Сабир Хадрята Халикова я стал писать книгу, из отдельных рассказов про Сабир Хадрята. И мне открываются удивительные такие качества Сабир Хадрята. Он был действительно, вот сейчас, как говорят про Зайнулла Ишан, про Мужавир Хазрат, про еще других, Абдулла Саиди в Баймакском районе. Сабир Хадрат, может, даже сильнее их своей энергией, своей преданностью нашей деревне. Он открыл первую школу, первую медресе. Я уже писала вот эти главы. Хотя, когда про деревню, про столетие школы говорили, мне обидно было, что про Сабир Хадрата никто даже не вспоминал, потому что он изначально основал вот эту школу. Все это будет писаться у меня в книге. Ойлаймын, мына әрбір иптәш мына активистер килеп, ошо Сайыт-Баба тарихи мәдәниян үстерү буенча не только хүз менен генә, эш менен дә какой-то ныгытып уйлайм. Шуның өчен бу сакырылгандыр. Bunday sarаны мин уйлап йөрим Сайыт-Бабаның үзендә уларга дип мына. Ниндәйдер шундай неменә мына уларып ятагы әле өпенең шундай зур залында рәхмәт анһына. Бұл тарихи мәдәниятне үстерү хөкүмәт иңенә түгел менә үзебезнең инкәлә менә зур бурыч төшереп, үзебездән култан килгән ошонда язылган менә күп нәмәләрне бит үзебез эшли алабыз. Бүгенге көндә Сайыт-Баба эш бара. Ул тәк шундайрак истихини бара. Әйткән хата алмас. Әле аның төп менә ние ошо Сайыт-Бабаны үстерү буенча төп хормейстерме, дирижерме шул кеше безнең әле юк менә. Ныклап кына һәрбер пункт буенча эшләү буенча. Әйтик бездә сана итешерләр, дуга итешерләр, теге башка итешерләр, дар сыбыртында эшләр теге мотор дип шундай оригинальный идея сыбыртына диклем. И башка теге ага астан эшләү Киезде мына мотор типалар, даже алусылар үпенен, Аллагадан ике сяктарынга килдер, Сибирге алып киттеләр менә. Бурау галибә зур. Без аны зур кимәлдә үстергә бит аңа зур капитал алу кирәкмәй, аңа рәхмәтле ярдәм кирәкмәй, или гыниятне табару нидә кирәкмәй. Үзебез менә шу Сайыт-Баба халкы үстергә менә ошонда утырып кайткан ныклап менә тотынырга тиеш бит. Халык бездә егәрле, минәлияна менә картларның конференция булды, шунда әйттем теге колхоз турһана сәгъбинти Сайыт-Баба халкы егәр халык бүгенде бердә дөньяның шаукымына бирелеп төшмәне. Мына дигән кортуталар кешеләр 50, 60, 70 кортуталар дәдән тумарта ат, унар баш тоткан егетләр бар. Дөньяның көнгә яраклашып эшләр егетләр. Уларны менә 4 әйттегез булган продукцияны сыгаруга безнең әле кәүтә ниятне менә ошо торговляга шуны безгә тоже алып Аллаһдан көтергә түгел. Үзе безгә менә безнең бәйләнеш касарга Сибирдә егетләр бар, Өфеләдә башка яктарда бит. Шуны үтәргә кирәк дип уйлайм инде менә мин. Тарихты ныклап кына районның тарихын язырга кирәк. Безнең районның тарихы юк. Әлеге язган кына тарихы теге күбе алынган нидән кенә архивлардан кына. Безнең бит менә Сайыт-Бабаның нигез халыгына атабалар һөйләүенә караганда әле култан язылган язулар килеп сыга 700 ел. Аны тарихи дөреслекте безгә күмәкләп, бергәләп ушылтырга кирәк теге. Какой-то менә минең атайымдан калган язу бар. Сайыт-Бабаның 5нче атамаһы. Бездә 2 атама беләбез. 5 атамаһы булган бит. 3 мәртә авылда янтырганнар. Бөтергәннәр, хатын-кызларды алып киткәннәр, балаларды алып киткәннәр, ул историяне белә торганнар ул кешеләр. Улар безгә менә һөйләп калтыраннар бит ул. Шуннан тагы шундай яклары бар менә әүлиялек дисциплина. Мин аны ошо тарихта, мин тарихчы түгел үзем теге колхозник. Ну тарихта ныклап кагыла башлагач,
Taş başında üst evliye bizim yerlenken akayısı asıkantı. Anı mintigi hülörlerde kebilmeyi balıklı sanayının esihe bir dini geçiler bulganlar. Ulama küretken bulgan. Bana o şehirlerde. Mina işte bileyim halkta hülütür gaymane kimlerin seytu halk. Şunta bizim neler yerlenken dip. Asınapsa ol ne bilen şunta bilhen kavut erahatın ne niten. Kavut eybet mana ne yingel. Avruların tulup kavut yeter bir gitehengide. Bunların Peygamber'in müziğin buldurumundan üttü. Ana kadar 40 yıllık vakit, 100 yıllık yeteri. Karanilga avlının bütün infrastrukturahan, tabiatın, görünüşün, av görünüşün bütününde buldurganda bizim tübekke halktan ruhi baylığın, ruhi kuvvetin üstürüge bir stimul buluruyla müziği buldurha. Kompletas. Seyyid Baba Başkırstan'ın üdeginde gene tügül, Resey'nin tap üdeginde yaşay. Hem oşu üdekke, Respublikanın üdeginde bulunan Arkhangel Gafuri rayonu itibar barıdır kanıgatlerini bulman. Мы знаем, что на территории Гафурийского района, а именно недалеко от деревни Зерик, расположен географический центр Республики Башкортостан. Вот с момента образования этого центра и по сегодняшний день, сколько через этот центр прошло туристов, сколько посетил этот центр человек и кто посещал? Только жители нашей республики или приезжали из соседних областей? В прошлом году через наш Дом культуры Сеид Бабинский, через наш культурный центр мы прошли человек 100, наверное, туристов. Ну, они, конечно, проездом по маршруту через наш центр и через дом музея Кейкбаева. Вы увидите сейчас на втором этаже выставку наших умельцев. Вот, чтобы все это реализовать и какое-то, чтобы насильное количество прибыли было, вот туризм нам необходим. В деревне мы должны показать историю, культуру своего башкирского народа. И поэтому у нас необходимо создать такой историко-культурный музей или этнографический, или краеведческий музей. И у нас есть такой музей, который основан в школе в 1996 году. Это краеведческий музей. И потом этот музей переведен в Дом культуры, когда у нас в деревне праздновали юбилей деревни. И в настоящее время этот музей является этнографическим, краеведческим музеем историко-культурного центра Башкир. Надо было сначала вообще вот познакомить нашу прессу с нашим названием Саид Баба. Что это означает вообще? Потому что, вот если взять вопрос, да, как создаются наши башкирские имена. Вот я вам продемонстрирую несколько, все основные варианты, как создаются вот эти приставки со словом Саид. Ага. Вот у нас вот варианты приставок. Вот Саид Бай, может быть, да, приставка Бай. Саид Хужа, Хужа может быть приставкой. Саид Улла, или Саид Кол, или Саид Сура, да, что означает Батыр. А у нас вот единственная вот эта Баба приставка, это ведь только у нас. Баба, что это означает, вот эта приставка Баба? Я вот даже думать боюсь, вот что они знали, вот это Баба, Хан Бабалар, да? Саид Баба была оказана особая честь в связи с принятием указа президента Республики Башкортостан Муртазы Губайдуловича Рахимова. И после указа вышел комплексный план мероприятий, где было расписано попунктно, что должны были делать в этом культурно-историческом центре. Сегодня деревня Саид Баба, как и многие деревни и села Республики Башкортостан, живет, развивается, возрождается, но есть и проблемы. Об этих проблемах сегодня много говорили. Они есть у всех. Но в селе Саид Баба Гафурийского района сейчас поставлены особые условия. И мы находимся под пристальным вниманием правительства Республики Башкортостан и президента Республики Башкортостан Муртазы Губайдуловича Рахимова. Иначе мы бы здесь не сидели. Во-первых. Во-вторых, с созданием историко-культурного центра в селе произошел коренной
мне хочется сказать, перелом. Изменился духовный, материальный, моральный облик села. Сегодня благодаря вот этим людям, которые сидят перед вами, в историко-культурном центре возрождается фольклорное движение. Работают детские кружки. Сегодня вот приехали хор, постоянно действующий хор учителей работает. Драматический кружок работает, народный театр. В селе работает филиал Красноусольской детской музыкальной школы. Создан большой ансамбль кураистов. Действительно, молодежь и дети Саидбабинской средней школы постоянные посетители историко-культурного центра. Они там живут, в этом центре. Сейчас, если проблемы возникают по организации туризма, по другим направлениям, но по организации возрождения истории, культуры, языка, я думаю, проблемы нет. Еще очень большое дело сделано работникам историко-культурного центра и руководством администрации сельского поселения, село Саидбаба. Они привлекли всех народных мастеров и возродили народные промыслы. Вот сегодня, если вы подниметесь на второй этаж, увидите удивительную выставку. Это мастера, жители деревень Саидбаба, Каранзилга, Тугай, Кулканова. Очень много делается. Поэтому я сегодня хочу от имени всех саидбабинцев, я сама родом из Саидбабы, поблагодарить, во-первых, Муртазу Губайдуловича Рахимова за принятый указ и наше правительство Республики Башкортостан за пристальное внимание. Если сегодня, за последние годы в центре Саидбабы вырос прекрасный дворец культуры, проложена асфальтовая дорога по всему селу и до деревень, до других деревень, это о большом говорит, о газификации. Поэтому очень много сделано. А те маленькие проблемы, которые сегодня есть и у других, конечно, об этом можно и нужно говорить. Я хочу поблагодарить и представителей средств массовой информации Республики Башкортостан. Как никогда, Азамат Рашитович, такая большая активность. Чем может заинтересовать это село, как такой историко-культурный центр, и чего там мы можем увидеть такого, что не увидим никогда в Уфе, или, например, в каком-то Чеширинском районе, например, когда постоянно проезжаешь, или в Татарстане, или еще где. Действительно, у нас в первозданном виде сохранились танцы, песни, язык, у нас особый диалект, у нас удивительная история села, удивительная шажаре. В прошлом году, когда был праздник шажаре села Саидбаба, мы увидели уникальные исторические вещи. Народ, отдельные семьи выставили во время праздника шажаре не только свою родословную, но даже выставили одежду, утварь и некоторые блюда, которые в настоящее время их нет. В какой-то момент мы их потеряли. Поэтому я полагаю, что вот историко-культурный центр, вообще руководство села и района, работники, вот вы очень правильное предложение дали. Если через наш центр будет проходить туристическая дорога Республики Башкортостан, то все это мы должны не на бумаге возрождать, а на деле. И вот этому был ярким примером прошлогодний Шажаре Байрам. Ситке кеткәс, ситтән авылың һәвәтрәк тә, якынрак та күренгән төсле тоела. Мин ситкә китеп укый башлагач, ниңәлдер минең авылым башка авылдардан караганда матур өйдәре менән ничектер менә уйдан тартып тормаган кебек. Безнең Гафур районы элек артта калган шундай район һәм мин Саидбабанам дигән кешеләрнең Гафурдан менә дигәнем шундайрак мөнәсәбәтләрен күреп, минең күңелемдә шул теге ничектер уйланып торганым, Саидбаба самта безнең ниме һәмен шул текем данлыклы әле. Иң зур башкорт авылы дип тә әйттеләр, иң зур башкорт авылынан менә дип. Шуның ясап тәллә табигатьтә шул текем бардыр һәм шул табигатькә һыйнып күп йорттар урнашкан дәйм, шул йорттар ханнан микән дип аттан уйлап төшкәнем мин. Касандыр менә безнең авылга Мәж Гафур үзен килгәндәренләр минең әле шундый монда хуңнан әле менә асыклык, билдәлек заманга Зәки вәл дидең безнең авылда булганын теге белеп менә күңелемдә хәзер авылым минең теге
Зураганда күңелемдән зурая бара. Мен хәзер уңа шундый кимәлгә җиттем, басып да безнең авыл дәдер тарихи үзәккә шундый кимәлгә җиткәндер дип уйлыйм. Это, во-первых, очень древний народ. Вы знаете, очень достойный народ. И я бы сказала, что это очень древняя и очень достойная мудрость в этих людях, в этом населении. Совершенно удивительный. Здесь все окутано совершенно даже не легендами, а здесь окутано былями, очень поэтичными. И вот в связи с этим все как-то здесь очень четко перекликается поэзия быта и вот какая-то очень высокая поэзия, которая вообще всегда существует в народе. Вы знаете, это я полагаю, места, ну, если хотите, священные. Мне кажется, это особая деревня. Не случайно там самые красивые женщины. Тоже не случайность. Это самые воспитанные дети. Там не только дети, там даже собаки воспитанные. Вообще удивительная совершенно земля. Эта деревня ведь претерпела очень большую историю. И там 9 погостов, где не 9 поколений, а значительно больше как бы предков похоронено. И если просчитать, то это получается более 700 лет, да и по воспоминаниям, которые передаются старикам друг от друга, 730 чем-то лет, около 740 лет этой деревни. Деревня 5 раз меняла название, а Саид-Баба – это ее последнее название. Этому названию всего 300 лет, оно молоденькое, это название. Поэтому можете себе представить, народ, деревня, я считаю, что это очень такая основательная деревня. Вот какая-то коренная вот такая деревня. И еще что мне в нем нравится, что традиции там устоявшиеся, и традиции, там не надо их выкапывать. Они просто существуют, и они существуют очень органично, ненатужно, их не надо изобретать. Они необходимы в быту, и в силу того, что они нужны, они востребованы, и поэтому их передают от старших младшим. И, кстати, младшие это делают с удовольствием. Кстати, вот та выставка, которая сейчас есть, это не столько выставка промыслов, изделий, а сколько выставка, вы знаете, мастерства, умений. Что лейтмотив этой выставки? Выставки деревни Саид-Баба. Что вы туда взяли самое ценное? Ремесла живут постольку, поскольку есть продолжатели. А здесь продолжатели есть. Здесь никто себя в грудь не бьет, не кричит: «Ах, какой я мастер!» Там нет необходимости бить в грудь. Просто необходимость мастером, она существует. Труд этот востребован. И поэтому это ремесло существует и передается. Какие точки главные должны быть вот в туристическом комплексе Саид-Баба? Что там интересно для туристов? Я бы в первую голову подумала о том, что интересно саид-бабинцам. Во-первых, не разрушить тот уклад, который существует в Саид-Бабе. Вот это самое главное. Вот у них, например, есть совершенно замечательная, уникальная роща, где орешник. Так вот, я Саид-Бабу тоже ощущаю как уникальный тот орешник, и к нему бы относиться вот как к этому орешнику очень бережно, чтобы туристы тоже там бережно проходили, веточку не сломали, попусту орех не содрали, не растоптали, не попортили. Вот это существует. А если говорить о Саид-Бабе, вы знаете, там уникально все. Там уникальны горы, уникальна природа, уникальны люди. Там все уникально. Там ремесла уникальны, травы уникальны, пчелы уникальны, камни уникальны, в конце концов. Там все уникально. Там даже гуси уникальны. Когда нужно было, вот мы делали праздник, когда нужно было, эти гуси взяли и приплыли в самое нужное время сценария и уплыли, когда они нам были не нужны. Там все уникально.